Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 15 май, дүшәмбе. Туры эфирда сезнең белән мин, Эльза Әхмәтҗанова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә шушы минутларда безнең белән булган тамашачыларга атна дәвамына җитәрлек күңел күтәренкелеге, файдалы, эшлекле көннәр теләп калабыз. Алдагы минутта бүгенге көнгә кереп калган кайбер вакыйгаларга тукталып китербез. 15 майда халыкара климат көнен билгеләп үтәләр. Климатны саклау бүген кешелек дөньясы алдында торган глобаль мәсьәләләрнең берсе. Җылыну, атмосфера катламында озон микъдары югары булу, табигый катаклизмнар, планетадагы һава шартлары үзгәрү, булар барысы да җир климатының начараюына китерә һәм нәтиҗә буларак кешеләрнең азык-төлек, тормыш һәм милек иминлегенә тискәре йогынты ясый. 2018 елның 15 майында Россия тарихында истәлекле вакыйга була. Керченский дип аталган Кырым күперен ачу рәсми тантанасы уза. Керченск һәм Таман ярым утравын тоташтыручы күпер төзелеше идеялары 19 гасырда ук барлыкка килә. Әмма бу 2014 елның мартында Кырымда референдум үткәрелгәннән соң гына тормышка аша. Бүген 15 май халыкара гаилә көне билгеләп үтелә. Илнең үсеше турында һәр вакыт җәмгыятьтә гаилә хәле һәм аңа карата дәүләтнең мөнәсәбәте буенча фикер йөртәләр. Гаиләдән кешенең тормышы башлана. Монда аның гражданин буларак формалашуы бара. Гаилә мәхәббәт, хөрмәт, теләктәшлек һәм ярату чыганагы. Гаиләнең иминлеге илнең үсешен һәм алгарышын билгели. Тапшыруыбызны табиб киңәшләре белән дәвам итәбез. Медицина фәннәре кандидаты Илдус Латфуллин сөт һәм сөт ризыклары турында сөйләп, файдалы һәм зыяны яклар турында аңлатып китер. Сөттә берничә компонент бар. Сөт беренчедән ул майдан тора, сөтнең мае бар. Икенчедән сөтнең шикәре бар, ул лактоза дип атала. Өченчедән сөттә аксым бар, белок булар учасы бит. Һәр өч компонент белән дә проблема булырга мөмкин. Беренчедән менә бу сөттәге май кайчакта ул май чамасыз булып, ул кеше өчен зыянлы булырга мөмкин. Мәсәлән, бик майлы авылдан кайткан сөт ризыклары, эремчекләр, каймаклар, аларны чамасыз ашау ул йөрәк өчен зарарлы булырга мөмкин. Йөрәк өчен, кан тамырлар өчен зарарлы булырга мөмкин. Ул холестеринны күтәрә, атеросклерозга китереп чыгарырга мөмкин һәм башка проблемалар булырга мөмкин. Сөттәге шикәр проблемасы ул аерым. Сөттәге шикәр лактоза дип атала. Менә лактоза җитешсезлеге, лактоза килешмәү, русчасы лактоза недостаточность. Ул аерым бер авыру дип әйтергә була аны. Менә дөньяда сөт эчә торган халыклар, алар бик күп түгел. Дөньяның күпчелек кешеләре көньяк халыклары, көнчыгыш халыклары сөт эчә алмый. Мәсәлән, Индиядә, Кытайда, Африкада күпчелек кешеләр сөтне эшкәртә алмый. Сөт эчә алу, сөтне эчеп, аны эшкәртә алу, ул бары тик төньякта яши торган халыклар өчен хас. Шуның өчен, ләкин ул бездә дә, менә без төньякта яши торган халык булса да, бездә дә аерым бер процент лактоза җитешмәсезлек, лактоза килешмәү белән авырый. Лактоза килешмәгәндә сөт эчә торган кеше, ничек әйтергә, ул аны русча әйткәндә бродильная диспепсия дип әйтәбез. Ачу кебек процесс, ашыган кебек була, бит ул сөт эшкәртелми. Метеоризм башлана, сөттә берничә аксым бар, берничә төр белок, берничә төр аксым. Берсе аның казеин, икенчесе бета-лактальбумин, мәсәлән, һәм башка компонентлар. Алар кайчакта кешедә аллергия китереп чыгарга. Менә аллергия ул төрлечә булырга мөмкин. Бу аллергия төрле формаларга, төрле форма авыруларга китереп чыгарга мөмкин. Кешенең кайчакта бурны суламый, кайчакта ул кабат бронхитлар белән авырып астмага юлга, бит. Кайчакта тиресе белән проблемалар башланырга мөмкин. Бу аерым башка бер проблема. Кеше улгая барган сайын, аның менә бу сөтне эшкәртә торган ферментлары әзәя. Бу индивидуаль нәрсә. Һәр улы кешегә дә сөт килешми дигән сүз түгел бу. Ләкин кешенең яше арту белән сөт аңа кайчакта чынлап та әзрәк килешә башлый. Тагын бер нәрсәне әйтергә кирәк. Менә безнең илдә, безнең халыкта да, татар халкында да, рус халкында да кәҗә сөте бик файдалы, ниндидер менә шундый бер мифик, бер продукт дип санала бит, бит. Бу дөрес түгел. Менә иммунология ягыннан карасак, диетология ягыннан карасак, кәҗә сөте белән сыер сөтенең аермасы бик зур түгел. Алар икесе дә бәләкәй бала өчен бик килешеп бетми. Сыер сөте ул күбрәк кем өчен? Ул бозау өчен битендә бит. Кәҗә сөте кәҗә бәти өчен. Бала өчен иң әйбәте әнисенең сөте.
Әгәр дә әнисенең сөте юк икән, ул вакытта сыер сөтеннән яисә кәҗә сөтеннән ясалган менә бу смесләр, алар сөттәге аксымны үзгәртеп ясала. Менә бу цельное молоко дип әйтәбез. Менә чиста үзгәртелмәгән сөт, сыер сөте булсын, кәҗә сөте булсын, ул бала өчен зарарлы. Баланы эшкәртә алмый. Шуның өчен аерым бер яшькә җитмичә, бәләкәй балага bir yaşı җитмичә менә цельный сөт бирергә ярамый. Эшкәртелгән сөтне балалар ашый торган үрчекләр, төрле катыклар, аларны бары тик 7-8 айдан гына башларга ярый. Цельное молоко, менә чиста сөт рәвешендә балаларга 1 яшьтән дә иртә бирергә тиеш түгел, ул соңрак бирелгән сән әйбәтрәк. Чөнки балада аллергия булмаса да, лактазный осадчык булмаса да, аңа барыбер менә бу сыер, кәҗә сөтендәге аксымны эшкәртү авыр булырга мөмкин. Без туры эфирдә эшлибез. Барыгызга да хәерле, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Кош канаты белән гаилә, татулыгы белән көчле ди татар халык мәкале. Чыннан да дус, тату мөнәсәбәттә булганнарның эшләре дә, тормышлары да гөрләп бара бит. Бу мөхитне ничек тудырырга, ничек саклап калырга, кем гаиләдә нәрсә өчен җаваплы? Халыкара гаилә көне уңайыннан матур гаилә серләре белән бүген безне Татарстанның атказанган артисты Илнар Низамиев таныштырыр. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, Эльза, хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Менә сезне тормыш иптәшегез Лилия ханым белән бик тә күрәсебез килгән иде, кызганыч, ул бүген килә алмады. Ләкин шулай да безне карап утыра торгандыр һәм матур гаилә серләре белән сез бүген уртаклашасыз, аның эчендә, гаиләгез эчендә, гаилә башлыгы буларак сүз тотачаксыз инде. Эльза, дөрес әйтәсез, менә мин форсаттан файдаланып, барлык телевизор караучы гаиләләрне, тамашачыларны шушындай матур искиткеч көн белән чын күңелдән котлап узасын килә, тигезлек, матур гаилә, сәламәтлек, иминлек теләп калам. Гаилә тудыру ике кешенең генә кушуы дигән түгел бит әле бу. Бу нәселләрнең бер-берсенә бәйләнү дигән сүз. Һәм моның асылында бик тирән мәгънә ята. Менә моның белән килешәсезме сез? Әлбәттә килешәм. Менә гаилә корып, ул теге әйтәләр бит. Тоташ бәйрәм генә түгел дип. Шулай бит. Ансы да бар. Аннары соң ул җаваплылык та өсти бер-береңә. Ике нәсел кушыла. Һәм безнең милләткә генә хас ул менә шушы гаиләләрдә, безнең татар милләтендә бигрәк тә инде ул ирад, хатын-кыз, гаилә ныклыгы, ул шушындай төшенчәләр бар. Ул сакланып калган. Менә мин инде үрнәк итеп, нәрсә үзебезнең гаиләдән үземнең әти-әнине искә төшерәм андый вакытта. Кызганычка каршы минем әти иртәрәк, мин тугач та 3 айда китеп барган, һәлакәттә, юл һәлакәтендә. Әмма ләкин сөйләүләре буенча без күп гаиләле, хәзер инде без әз калдык, шулай да 8 бала идек без. Субханалла. Һәм инде менә мин төпчеге әниләрнең сөйләүләре буенча, абиларның, апаларның сөйләүе буенча инде әти шын ират булган, менә шундый төпле, акыллы, ул кай вакыт кырыс та булгандыр. Бәлкем ул сыйфатлар миндә дә бардыр, ул, белмим. Но ул вакытларда ират менә шундый булган инде, ул ничәтәсең. Хатын-кыз инде үзенчә менә татар хатын-кызлары шундый була бит, сабыр белән, менә әни гел шундый иде. Менә әнинең урыны җмакта булсын, әтинең дә алар менә шулай гаилә корып, шулай 8 бала үстергәннәр. Әйткәнемчә, әти итәрәк китсә дә, әни бер үзе аякка бастырган. Менә шушы барыбер минем өчен инде ул гаилә үрнәк. Менә бүген менә бу рольләр күпмедер дәрәҗәдә алышынамы? Менә ничек сизәсез тирә-юньдәгеләрдән, үзегезнең гаиләдән? Ул әлбәттә үзгәрә инде, ул заман белән үзгәрә. Әйтәләр бит инде хәзер балаларны үстергәндә дә компьютер заманы дигән шундый. Ул заманнарда компьютер булмаган. Әлбәттә эшләгәннәр. Хәзер дә шул ук сакланып кала дип уйлыйм, чөнки гаиләдә ират баш, хатын-кыз муен диләр. Шулай бит. Менә бу сезнең гаиләгә хас. Хас дип уйлыйм. Чөнки шулай сакланып кала әлеге хәтле. Хәзер инде балалар да үсеп килә. Менә шунысы бар әле. Балалар да үсеп килә, аларның да аларга да шул тәрбияне бирәсе килә. Менә шундый үзебезнең дәвамчылар бит инде. Без ул яктан килгәндә ишле гаилә. 3 бала тәрбияләп үстерәс. Менә гаиләгез ничек менә туды, ничек башланып китте? Ул безнең башланып китте бик шыраклыгына. Без икебез дә Лилия белән укырга кергәндә таныштык. Укырга кергәндә шулай шыраклыгына
Ул экзамен бирде. Мин дә шул актерлык бүлегенә менә шунда танышып киттек тә. Аннары соң очрашып йөрдек. Аны беркем дә курсташлар да беркем дә белмәде. Сер булып тоттыгыз өчен. Белмәделәр инде. Шулай ничектер шулай. И шуннан ничек дип әйтик, 5нче курсны бетереп, эшли башлагач театрда без инде шуннан соң өйләнештек. Аннары соң беренче бала туды, икенче, өченче, Өченче, Хәзер инде улысы инде безнең яшькә килеп өйләнешкән вакыттагы яшькә килеп җитте. Кайчан гаилә корыр дип уйлап торабыз. Көтәсез. Көтәбез. Алай гына да түгел әле, сез бит инде театраль гаилә. Һәм инде улыгыз шушы сезнең юлдан китеп Корея театрында хезмәт итә. Дөрес әйтәсез, менә ул безнең кичкенәдән шулай ук күп кенә спектакльләрдә катнашкан иде. Нигез ташлары башка спектакльләрдә. Һәм инде менә армия сафларыннан кайткач, ул безнең театрга эшкә урнашты, артист булып эшли. Көне-төне миңа ярдәм итәргә дә вакыты юк. Мин үзем төзелеш белән шөгыльләнәм туган авылымда. Гел шул репетицияләрдә һаман. Әлбәттә инде уртанчысы кызыбыз Айсылу, ул көллияттә, музыка көллиятендә укый. Төпчегебез Исмагыйль, ул безнең мәктәптә 7нче сыйныфта. Исмәгыйль әле ул киноларда да төшмәдеме сезнең төштеме кинолар, шундый тәҗрибә. Димәк, сез тулайым һәрберегез дә иҗади кешеләр булып чыгасыз, иҗади гаилә дип әйтсәк тә була бит инде тулысынча барыгызында. Дөрес әйтәсез, менә кай вакыт үзебезнең юлдан да җибәрәсе килмидер, әйме? Кай вакыт шулай әйтәләр бит инде күп гаиләләр. Без аны телибезме, без теләмибезме, алар шунда тартылалар. Менә кичкенәсен әйтеп уздыгыз, улысы да шулай инде. Кичкенә вакыттан уже 3-4 яшьтә спектакльләрдә катнашадыр. Аннары соң Россия киноларына, Татарстан киноларына чакыра башладылар. Аннарда катнашты. Һәм аның белән генә шикләнми, хәзер инде ул безнең бик яратып спорт, баскетболга йөри, музыкальный, скрипка һәм башка музыка буенча шөгыльләнә, рәсем буенча. Менә кайсын сайлап алар, инде анысын белмибез. Аларның бит көн саен үзгәреп тора фикер. Менә кайсы профессияне алайлар? Менә гаиләгездә традицияләр бармы, матур гореф-гадәтләрне керттегезме? Традиция ул беләсезме ничек? Менә без элегрәк беренче бала туганда, икенчесе туган вакытларда безнең традиция бар иде. Без торт ясыйдыр. Менә шундай кибеттән алмыйбыз. Махсус рецепт буенча, үзебезнең гаилә рецепты буенча, әйме? Шундай нәрсә ясыйбыз, тортлар тәмле иттереп. Аннары соң инде тора-бара, теге эш тыгызлана бит инде. Я репетициялар, як тегендә, я монда шабасын каягына булырга туры килми. Шуннан соң без инде кибеттән сатып ала башладык. Әмма ләкин бу традицияны безнең Айсылу кайтарды. Кызыбыз ул вакыт табып, үзләре рецептлар карап, каяндыр зәп табып, төрле тортлар тәмле иттереп пешерә. Менә ул традицияны ул дәвам итә. Ансын өчен шатланабыз. Аңа иярә инде Исмагыйль төпчек, ул да төрле әйберләр әзерләп пешерә башлый. Ул да безнең яраткан шөгыльләрне инде ризыкларны әзерләргә. Аңлашылды. Савыт-саба шалтырамый тормый дип әйтәләр. Шулай бит, менә мондый ачуланган чаклар килеп чыкканда, бәлки сез бер дә ачуламыйча гына тора торгансыздыр инде. Иң беренче булып кем менә беренче адымны ясый? Кем беренче дуслаша? Менә мин шанмыйм. Кай вакыт менә телеэкраннардан мул Татарстан, мул Россиямы, менә шундый парлашып или айрым киләләр дә, шундый матур, бөтенесе әйбәт, бөтенесе яхшы дип сөйләүчеләргә мин ышанмыйм. Андый гаилә була алмыйдыр инде ул. Ул мин аны күз алдына да китермим. Аннары соң матур гаилә була алмый бит инде ул. Шулай бит, гаилә була алмый. Ул әзрәк кенә булса да тавык, савыт сабасы да шалтырарга тиеш, мәзәкләрдә кебек. Әлбәттә, бу вакытта инде күп вакыт ир-ат беренче адым ясый. Кем ясасын? Хатын-кыз түгел. Ир кеше. Нишлек ир кеше беренче адым ясарга тиеш. Ул безнең, бәлки мин ялгышамдыр. Элегелектән менә гаиләнең ныклыгы ир-аттан килә. Бик матур. Килеп, үзегез генә булса да менә көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Лилия ханымга зур-зур сәламнәр. Сәламәт булсын, пар канатларыгыз бер вакытта да сынмасын, сыгылмасын. Күккә дә бит менә кеше шундый бездә шундый бер әйтем бар, кышларны бар дип пар канатлар гына күтәрә ди. Шулай бит менә бер-берегезнең кирәклеген аңлап, бер-берегезгә терәктәш, теләктәш булып, матур-матур гомер кичерәсез үзегезгә. Алланың рәхмәте булсын сезгә, менә шулай бик хөрмәт итеп безне чакырганыгыз өчен. Барыгызга да исәнлек, саулык, иминлек, тигезлек.
Бик зур рәхмәт сезгә. Халыкара гаилә көне белән котлап, гаилә кыйммәтләрен аңлап, саклап, бер-беренең кадерен белеп яшәргә язсын дигән теләктә калып, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Күктә йөзә ак булыт, безнең мәхәббәт булып. Кайтар мине язларыма, төреп сөю назларыңа, җанымны иркәм җылыт. Җырлап ага елгалар, бер кайчан тынмый алар. Елга булып дәрьяларга, бәхетле якты елларга, аксак иде сөйгән яр. Синең назлы ярым, җырлап туя алмас җырым, төннәремне яктырткан, якты нурым. Җырлар туа җанымда, Син булганда янымда, кирәк түгел бәгемдә, бу дөньяда. Күктә йөзгән ак булыт, синең сөюең булып. назлы үбә йөзләреңне, сөйли миңа серләреңне, иңнәремә ул кунып. Синең назлы ярым, җырлап туя алмас җырым, төннәремне яктырткан, якты нурым. Җырлар туа җанымда, Син булганда янымда, кирәк түгел бәгемдә, бу дөньяда. җырлап туя алмас